Без яна тура эфирда Өфөлә World Skills яшь һөнәрмәндәр чемпионаты бара. Был иртәне безнең менән чемпионаттың корт-сулык юнәлеше буенча эксперт Рита Самигуллина каршы ала. Хәерле иртә, Рита Мадарик кызы. Һаумыгыз, чемпионат башланды. Кисә генә һәм корт-сулык юнәлеше буенча эксперт буларак һез һөйләгез әле. Был юнәлеш буенча катнашучылар кайһы регионнардан һәм конкурс ниндәйрәк форматта оештырылачак? Әлеге көндә был чемпионат 9-нчы чемпионат булуга карамастан 9-нчы милләт чемпионаты Россия буенча корт-сулык юнәлешендә Башкортстанда гына беренче түгел, Россия күләмендә дә беренче тапкыр узгарыла. Инде безнең майданчыктарда корт-сулык буенча 6 региондан 7 конкурсант килеп катнаша. Аларның һәрберенә эш урыннары булдырылган. Олар эш урыннары мәттәләр корт-сулык менән һәм омартасылык менән бәйләнештәге мәттәләр куелган. Һәм әлеге көндә менә бүген беренче көн булып 3 көн буенча корт-сулык юнәлешендә безнең конкурсанттар ярышачаклар. Менә корт-сулык юнәлеше дигәндә һез бит үзегез омартасы ла түгел һәм был юнәлеште бөтенләй белмәгәнһегез. Алай дип әйтеп булмай, но минең инде атайым Федоров район Батыр авылыннан Ол омартасылык менән корт-сулык менән гомер буе шөгыльләнде һәм мин үзем беренче белемем буенча мин БГУны биология факультетын беткәнмен, икенче образование юрист булһам да, беренче ул миңа ярдәм итә. Мин аны күреп үскән, белеп үскән. Омартам юк, аны дөрес. Мәләвез күп профильле колледж директоры буларак, һезгә бына Башкортстанда алга сыгар өчен 5 ай эчендә бик күп регионнарда чемпионаттарда катнаштырырга туры килгән. Улар Дагыстан, Красноярский, Алтай һәм башка төбәкләрдән ашлар турында тулырак һөйләгез әле. Был направление менә юнәлеш инде омартасылык, корт-сулык юнәлеше. Мин һезгә әйтеп үттем инде Россия буенча беренче тапкыр булгас, был юнәлеш әле бер yerдә лә үсеш күрмәгәнне. Шуңа инде Мәгариф министрлыгы һәм Авыл хуҗалыгы министрлыгы инициативасы буенча был юнәлеште минең өстемә йөкләнелде һәм мин башта куркып башланым, но шулай да менә 5 ай эчендә ул чемпионатларның регламенты буенча республика алдынгылык аласак, если менә 5 регионда чемпионатларда узгарса, ул алдыңга теге омартасылыкның центры буласак икәнен аңларга кирәген инде. Шуңа кулды хызганып 5 ай эчендә мин 6 регионда үземнең коллегаларым менән бер үзем түгел, коллегалар белән мин директор булгас, инде без коллегалар тоже бергәләшеп укып сыгып, World Skills академиясында укып сыгып, һәм 5 ай эчендә менә Россиядә урап сыгарга туры килде. Шулай итеп без Дагыстанда, Алтайда, Оренбург өлкәһендә, Татарстанда, Красноярск өлкәһендә чемпионаттарда узгарып, әлеге көндә шул регионнарда еңүчеләр безгә килеп, алар онда Россиядә беренче булу исемен лаек булыр өчен ярышачаклар. Әйткәндәй, бuna 5 ай эчендә ең хызганып эшләнек динегез бит инде. Барыһы да еңел бирелмәгәндер инде, ниндидер кытыршылыктар менән дә сорашырга туры килгәндер. Бу юнәлеш менән шөгыльләнә башлагас, авырлыктарга туры килдек. Иң беренчедән документация, андагы документация бик күп документация. Чемпионаттарда булай гына әйтеп узгарып булмай. Анда техническое описание, конкурсные задания, регламенты, инструктажи по технике безопасности, шундай документтары бар, инфраструктурный лист. Оларда без эшләргә кирәк ине. Һәм оларда эшләр өчен World Skills чемпионатының регламентларында үзенчәлекләре бар инде. Бuna Мәсәлән, һәр конкурсный задание ул 15 сәгать булырга тиеш. Һәм изучение менән ниткәндә караганда инде 15 сәгать корт менән үткәргәме, юкмы безгә кызык ине. Оказалось, что Россиядә кортсыз үткәрелә бит конкурслар. Шуңа 15 сәгать буе нисек итеп конкурстың заданиеларын карарга безгә ул зур мәсьәлә торды. Шуңа миңа инде бөтә Башкортстан буйлап айкап сыгарга туры килде. Башкорт галимдәре менән, сәнәгать омартасылыктар менән
Құртсылар менен контактқа кіріп, біз заданияларды эшләп, икенчедән инде матди ягында карарга кирәк. Һәрбер неге участникка, конкурсантка эш урыны булдырырга кирәк, эш урынын айты акса, шуңа без спонсор тап, Ишимбайдагы мына пчеловодный инвентарь Dream Big компаниясына барып, безгә Анупченко Антон Владимирович бик ярдәм итте. Ул безгә омарталар, инвентарь алып килеп, өченчедән инде условияһы булып, без шул тиз генә аралам бөтә республикага барып үткәрергә тиешенек. Республикалар сразу согласияларын бирмәнеләр, яйлап, без аны йөреп сыгып, әлеге көндә Россиядәге чемпионат Башкортстанда корневой эксперт булып, Россиядә мин әле беренче корневой эксперт, тамыр эксперты, безнең төп экспертлар да бар, но тамыр эксперты ул мин бөтә Россия буенча булгас, инде тамыр экспертлары алар берәү генә буласыктыр Россия буенча. Шуңа Башкортстан алдынгылыкты алды бу һорауда. Бuna ярышка килгәндә World Skills чемпионатында катнашучылар яшь һөнәрмәндәрдән нисегәрәк форматта улар үз проектларын яклаймы, нисә көн дәвамында ярышалар? Мына бүген беренче көн World Skills регламенттары буенча чемпионаттар 3 көн узгарылачак. Анда инде юниор линейкаһы бар, основной линейка дип атала, төп линейка. Һәм без инде төп линейкала, анда 16 яшьтән 22 яшькә хәтлем ниләр яшьтәр катнаша. Безнең Кортсылгарга бер кызыбыз да бар. Мына 7 конкурсант арасында 6 егет, бер кызыбыз да катнаша. Шуңа ул Оренбург өлкәһенең. Шуңа мына конкурстар шул мәлдә үткәрелеп, Көсінашасақ. Әйттігіз бет енді бүті әлі умартасылыққа оқып үйремей, кімдердір айтишник, кімдердің башқа түрлі білгес бет енді. Әм бұл конкурста қатнашу, бұл чемпионатта қатнашу яштарға неме бері? Ғымымен бұл конкурста қатнашу біздің World Skills'тың түп идея, ол милләт конкурсы бет енді түп идея, ол skills, как раз ол орысы навыки переводится енді. Мировые навыки, біз енді шул бүті дүния стандарттарына барабыз. Һәм бүті дүния стандарттары яшьтәргә ул алдағы көндә, әлеге көндә skills ул бүті кешегә кирәк нәме. Skills навыки ул алга, яшьтәрне алга әтерәсәк, тормышта яхты юл асасак, мин моңа нык ышанам. Һәм һәрбер катнашучысы үз регионы, үз республикасын янып көйеп катнашаты инде. Нык янып. Мин дә һәрбер регионда булгас, аларды күрәм, беләм. Алар шул хәтлем яуаплылык тоялар үзләрендә. Кисә бит инде 55 региондан килделәр безнең World Skills чемпионатына. Һәм бөтә һәрбер бала сәхнәнән карап торганда флагтарын күтәреп, күзләре янып тора. Алар һәрбер регионын яклап, шул хәтлем яуаплылык тоялар һәр балалар. Һәм бына һез курслык компетенциясында эксперт бит инде республикабызда был юнәлеш үсеше ниндәйрәк кимәлдә һез әйтә аласызмы? Без әле үсештең иң башында гына торабыз. Иң башында гына торһак та, менә без узган мәсьәләләр World Skills чемпионаттарында ябайса 200 елда эшләнелә. Без аны менә ноябрьдән алып июньга кадәр инде еңеп сыктык ошо һорауларда. Без зур темплар белән үсәбез. Һәм алдагы көндә менә безнең чемпионат Саха-Якутия, даже мин үзем аптырап киттем. Саха-Якутия обычно корттар һавык регион, но Саха-Якутия тоже үзенчә белдерде, теләк белдерде. Безнең алдагы көндә бүтән регионнарга барып, ошо юнәлеште күтәреп, шундай пландар белән яшәп ятабыз. Әле беренче адымдары гына. Но мин ышанам, что умартасылык, кортсылык ул Башкортстанда бит инде билдәле сәнәгать өлкәһе. Шуңа безнең үсеш нык зур буласак. Башкорт балын Башкортстанда гына түгел, бөтә илдә беләләр. Шуңа күрә бөтә эшләребез алга гына барасак дип ышанам. Әйтә, безнең төп эксперт. Һезгә зур рәхмәт әңгәмә. Сен еңел булмаган эшегездә тик уңышлар теләйбез. Чемпионат башланды һәм ул тагын да дәвам итәсәк, күрмәй калмагыз дуслар. World Skills Россия яшь һөнәрмәннәр чемпионаты эксперты Рита Самигуллина был ертәләп безнең менән булды. Һезгә уңышлы көн теләйбез.